Баймактың икенче мәктәбендә яшә курай яшне башкорт моңы дип исемләнгән район конкурсы һәм якташыбыз курайсы Башкортстанның халык артисты Юлай Гайнетдинов белән очрашу үтте. Юлай Ишбулды улы район һәм кала курайсыларына осталык дәресе бирде. Башкорт өсөн курай тагы урындардың береһендә тора. Курай мәктәбен дәвам итү үсеп килгән яшь буынды музыка коралының серләренә төшендерүгә зур игътибар бирелә. Шуга ла курай дәресләре барлык кала мәктәпләрендә һәм авылдарда һакланган. Очрашуның тәүге өлеше курайсылар бәйгеһе һымак үткәрелде. Унда бөтә кала мәктәпләре Темәс, Билал, Байыш, Иске Сибай, Сыңгыз, Буранбай, Нигъмәт авылдары укучылары катнашты. Улар үзләренең осталыктарын жюри әгъзаларына күрһәтте. Моң калдырдың туган илеңә дигән тамаша тәкъдим иттек. Мин үзем Карабай көйүнән адакка сыкканда без бөтә коллектив сыңрап торна дигән көйдә уйнадык. Курай уйнау мине бик охшай. Көндең икенче яртыһында ошо конкурсанттарга мәшһүр курайсы якташыбыз Юлай Гайнетдиновтың осталык дәресләрен тыңлау бәхете тейде. Дәрестә остаз курайның тарихын, легендаларын, борынгы курайсыларның уйнаган көйләрен, үзенең шәхси видеоязмалары архивы аша балаларга yetkерде. Асын башкорт курайсыһы еңелмәс рух, сәмсел, ирек һөйгән булырга тиеш дип билдәләне курайсы. Мин бу бәйгегә эләгүемдә бер байрамга эләгү дип саныйм. Шул хәттем күңелгә бер сихәт булды. Талантлы балалар бар. Бик матур көйләр уйныйлар. Кайберләре катмарлы көйләр уйныйлар. Мин шул хәттем шатмын, чөнки күрәм бит инде менә шул дәресне үткәргәндә мин биргән мәгълүматлар аларның күңеленә ничек бара гына. Ничек кабул итәләр. Максатка өлгәшүзе дип уйлыйм. Рәхмәт Баймагыма. Бындай осталык дәресе бик фәһемле укучыларга яңнан-яңа алымдарды өйрәнергә булышлык итә. Укучылар Юлай Гайнетдиновка осталык дәресе өчен рәхмәт белдерде. Дәрес күңелде үстереп, егет-кызларны рухландырып ебәрде. Курайга тагы ныграк кызыксыну уятты. Лилия Әхмәткужина, Ремиян Турин, яңалыктар, Баймак калаһы.